Сәлем дуслар! Сәфәргә үзебез белән яхшы кәеф һәм елмаюны юлдаш итеп алыйк та юлга кузгалыйк. Бүген диңгезләр һәм океаннар буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Мин сезгә гадәттәгечә сораулар бирермен. Ә сездән әлбәттә җавап. Киттек! Димәк, беренче сорау. Дөньядагы иң зур океан. Әйе, Тын океан. Аның майданы планетаның барлык утраулары һәм материклары майданыннан да зурырак булуын мин сезгә сөйләгән идем. Икенче сорауны тыңлагыз. Дөньядагы иң кечкенә океан. Әлбәттә, Төньяк Боз океаны. Ул океаннар арасында иң кечкенәсе һәм иң сае. Чагыштыру өчен, Төньяк Боз океаны Тын океанынан 14 тапкыр кечерәк. Алдагы сорау. Россияны ничә диңгез суы юа? Картаны күз алдына китерегез әле. Дуслар, белмәсәгез, исегездә калдырыгыз. Россияның ярларын 13 диңгез юа. Шуларның берсе Каспий күле икәнен дә онытмагыз. Чираттагы сорау. Иң тозлы һәм җылы диңгез. Дөрес, дусларым, Кызыл диңгез. Коралл рифлары белән танылган диңгез җәй көне 32 градуска кадәр җылына икән. Ихтибар, тагын бер сорау. Кайсы диңгездә 3 дөнья кисәгендә яшәүчеләр балык тота алалар? Сорауга җавап бирү өчен тагын бер картаны күз алдына китерегез, дуслар. Европа, Азия, Африкада яшәүчеләр Урта диңгездә балык тота алалар. Чөнки Урта диңгез бу эш кайтганның ярларын юа. Бүгенгә соңгы сорау. Су асты вулканнарын һәм җир тетрәүләрен китереп чыгаручы дулкын ничек атала? Бу сорауга да дөрес җавап бирдегез. Әлеге дулкын цунами дип атала. Афәрин! Белемсез берне егар, белемле меңне егар. Шуны онытмагыз. Сау булыгыз!